Барша мақтау данлаулар, барша түбәншіліклер Аллах тәләгәгіне тиішлі. Біз анығына мақтайбыз, аннан ғына ярдам сұрайбыз, аннан ғына ярлықауыны ялварабыз. Нәпсілеріміздің бұзықлығынан, ғаммәлеріміздің нашарынан біз Аллах тәләгә сыйынабыз. Кімні Раббыбыз өзінің кең рәхмәті білән тору юлға көндірсе, аны һеч кім адаштырмас. Кімні Раббыбыз өзінің ғаділлігі білән адаштырса, исламнан ирак қылса, аны һеч кім тору юлға көндірмәс. Шахидлік берем шынлықта Аллах Тәләдән башқа һеч бір ғибәдәт қылынырға лайықлы зат йоқ, ялғыз ол аның теңдәші йоқ, һәм шахидлік берем Мұхаммәд саллаллаху алейхи ва сәлләм Аллах Тәләнең құлы һәм илшесе икәнлегіне. Аңа аның әхлі бәйте сәхәбәләргә, табиәйіннәргә һәм туры йолдан барышы барша мөэмин мұсылманнарға Аллах Тәләнең сәләме, рәхмәте ва бәрәкәте булса иде. Аллаһ Раббыбыз әйтә: الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Үзләренең малларын җиңеллек һәм читенлек вакытында да тотучылар, ашуланырга көче җитеп тә үзләренең нәфрәтләрен сабырлык белән тыеп калган, аларга зулым кылышыны гафу иткәннәр, менә алар Аллаһ ярата торган изгелекне кылучылар ди. Һәм Аллах Раббыбыз Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә мөрәҗәгать итеп әйтә: "Худил афва ва әмур бил урфи ва а'рид анил джахилин". Аллах Раббыбыз әйтә: "Син гафу итүне һәм кимчилекләрдән кишүне үзеңә сыйфат итеп тот. Аннан соң адамнарга изгелек буйр һәм наданнардан читләш" ди. Бу аятта инде Аллах Раббыбыз иң беренче чиратта Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә гафу итәргә буйрды. Аннан соң изгелек кылырга һәм инде надан булган, надан гына түгел инде Аллаһ Тәәләгә каршы чыга торган бәндәләрдән, чөнки җәһәләт, җәһәләтүн дигән сүз ул шулай ук мәгъсият дигән мәгънәдә дә килә, ягъни Аллаһ Тәәләгә каршы дигән мәгънәдә мондай кешеләрдән читләш ди. Ибн Габбастан китерлә: Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлләм Әшәҗ Габдул Кайска әйтә: "Инна фика хаслатайни يحبهم الله الحلم والأنات" دي. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә шушы сахабасенә: "Дөреслектә синдә Аллаһ ярата торган ике сыйфат бар" ди. Берсе шуның йомшаклык, ә икенчесе чыдамлык ди. Менә бу ике сыйфатны бигрәк тә матур була инде, шушы ике сыйфат бер үк кешедә, бер үк вакытта булса, шушы сыйфатларны Аллаһ Раббыбыз ярата икән. Димәк, йомшаклык һәм чыдамлык, сабырлык. Әлбәттә, яхшылык, йомшаклык, мәрхәмәтлелек матур сифатлар. Ислам дине кешене шушы сифатларга этәрә. Аллаһ Тәәлә бу сифатларны үзе ярата. Аллаһ Тәәлә үзе шушы сифатларга ия. Гайша анабыздан китерелгән хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: "Инна Аллаһа рафиқун йухиббур рифка ва инна Аллаһа йу'ти аля рифқи ма ла йу'ти аляль анфиди". Дөреслектә Аллаһ Тәәлә йомшак ди, һәм ул йомшаклыкны ярата. Һәм дөреслектә Аллаһ Тәәлә кырыслык өчен бирелмәгән әйберне йомшаклык өчен бирер ди. Ягъни йомшаклык өчен Аллаһ Тәәлә кешегә бу дөньяда да, ахирәттә дә бәрәкәтләрен насип итер, бу дөньяда да үзенең дәрәҗәсен күтәрер, һәм инде ахирәттә аңа инде күп изгелекләр бирелер ди. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, шушы рифк, изгелек, йомшаклык нинди генә сыйфатка, нинди генә әйбергә кушылса да, аны бизәгәнлеген ассызыклап китте. Бер хадистә әйтә: "Инна рифка ла якуну фи шейин илля занаху, ва ла юнзау мин шейин илля шанаху" ди. Дөреслектә йомшаклык берәр әйбергә кушылса, шул әйберне бизәр ди. Һәм әгәр дә йомшаклык берәр әйбердән алынса, ул шул әйберне каралтыр, бузур ди. Һәм инде, әлбәттә инде, һәр бер әйбернең шамасы була, һәм һәр бер әйбернең төрләре була. Менә шушы изгелекнең, йомшаклыкның кайбер төрләрен карап китербез, иншалла. Иң беренче төр ул кешеләр белән мөгамәләләрдә йомшаклык күрсәтү. Мөселман катылыктан, кырыслыктан ерак булырга тырыша. Чөнки Аллаһ илчесе иң тыйнак, саллаллаһу алейхи ва сәлләм иң тыйнак, иң йомшак кеше иде. Ләкин инде бүгенге көндә кайбер кешеләр уйлыйлар, менә шушы
Йымшақлықны көрсәту ол зағифлікнің бір көрініші деп. Хам инде шуша әйбірнің қадырын білмейше, өзләрі тиеш болмаған әйбірләріні ішлей башлайлар. Яғни аңа хуқуқ берілмеген әйбірләріні ішлей башлайлар. Хам инде Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саламға келгәндә без инде аның хадисләрдән оқып беләбез. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва салам дие шаршау артында отырған кияугә бердей қыздан да уялшанырақ иде һәм тыйнаграқ иде дие. Бу мугамәләләрдә, ләкин Аллаһ Тааланың әмирләрендә Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва салам киресенчә бик каты иде. Мәгәр инде кешеләр белән аралашканда ул тыйнаклыгын күрсәтте. Күп сөйләшмәде, кешене тыңлый белде, шул ук вакытта дөрес сүзне әйтеп, кешене тыңлата да белә иде. Һәм Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Аузу биллаһи минә шайтанир раҗим, ва лау кунта каззан гализал калби лан фадду мин хаулик" ди. Әгәр син явыз хулыклы, ашулы, каты күңелле һәм шәфкатьсез булсаң, кешеләр синең яныңнан әлбәттә таралырлар иде ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва салам йомшақ булу сәбәпле, менә аның бер сәбәбе аның янына йөрәкләр тартылды, аның янына сәхабәләр җыелды. Һәм алар моңарчы кешелек күрмәгән, камил булган җәмгыять төзүделәр. Ул җәмгыятьне Аллаһ Раббыбыз Коръәндә мактады, китабында мактады һәм кыямәт көненә хәтле инде аны саклап калдырды шушы китабында. Һәм инде бөтенебезгә дә таныш хадис: "Кад җа раҗулун иля ан-наби саллаллаһу алейхи ва саллама фақал аусини фақала лаһу ла тагдаб". Бір вақыт инде Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва салам янына бір кеше килде. Хам миңа насихатыңны бирше деп әйтте. Яни уңышка ершергә җитерлек булган насихатыңны бирде. Хам Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва салам шушы кешегә әйтте: "Ла тагдаб, ашуланма" дип. Хам инде хадистә килә, хам ул шушы бәндә сорауын кат-кат кабатлады ди. Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва салам һәр бер тапкыр аңа ашуланма дип әйтте. Димәк, менә шушы ачулану ул бик күп кенә мәшәкатьләрнең, чыккан проблемаларның инде сәбәбе булып тора. Мусульман кеше башкаларны сүкми, талашмый, чөнки Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи сәлам әйтте: "Сәбәбул муслими фусукун ва киталуху куфрун" ди. Мусульманны сүгү ул бузуклык ди. Мусульманга каршы сугышу ул ди, Аллаһ диненнән чыгуны аңлата ди. Шулай ук инде Абу Хурайрадан китерелгән хадистә бер бадауи мәчеттә кеше йомышын йомышлый. Инде ул беренче тапкыр мәчеткә килгән була. Хәм инде икенче риваятында иң башта ул дуа кыла: "Әй Раббым, миңа һәм Мөхәммәдкә генә карата йомшак булсаң иде, һәм башка кешеләргә йомшак булма" дип кылды. Соңыннан торды да шушы мәчеттә кеше йомышын үти башлады. Сахабалар радиллаһу анһум мәҗмаин сикереп тордылар урыннарыннан, ләкин инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлам кагылмаска кушты бу адамгә. Һәм инде соңыннан ул кеше йомышын йомышлап бетергәч, Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлам шушы җиргә су сибергә кушты. Һәм инде сахабаларына әйтте: "Сез аурайтыр өчен җибәрелмәдегез, бәлки җиңеләйтер өчен генә җибәрелдегез" ди. Һәм инде шушы бәндәгә Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлам әрләп кычкырып сүзен башламады, чөнки аңа кычкырудан мәгънә юк иде. Аллаһ Таала бит аятта әйтә: "Фа'арит анил джахилин" ди, наданнардан читләш ди. Аңа кычкырсаң да кычкырмасаң да аңа барып җитми, чөнки ул белми. Ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлам хикмәте белән аңлатты: "Син дә бик киң булган әйберне тарайтырга тырышасың" ди. Ягъни Аллаһның мәрхәмәте һәр бер мәхлукка җитә ди. Хәм хадистә килгәнчә Аллаһ Раббыбыз ди мәрхәмәтне 100 өлешкә бүлде, һәм шуның 99 өлешен үзенә кыямәт көненә калдырды ди. 1/100 өлеше сәбәпле бу дөньяга индерелгән 1/100 мәрхәмәтенең 1/100 өлеше сәбәпле хайван баласы тугач аның өстенә басмыйдыр дип Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлам әйтте. Һәм инде бу хадистә дә ул аңлата: аның мәрхәмәте бөтен әйбергә дә җитәрлек, бөтен мәхлукларга да җитәрлек икәнлеген Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлам ассызыклады. Аннан соң инде йомшаклыкның икенче төре ул инде балаларга карата йомшаклык. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлам әти иде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлам бабай иде. Һәм ул бөтен өлкәдә дә иң дигән сүзләргә лаеклы. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлам янына бер вакыт Акрах ибн Хабис дигән кеше керә. Һәм инде Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлам бу вакытта үзенең оныкларының берсен яратып убып утырган. Һәм инде Акрах әйтә:
Минем де 10 улым бар. Берсин дә бер тапкырда үпкәнем юк ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Мән ла ярхам ла юрхам" ди. Кем ди мәрхәмәтлелек кылмаса, аңа мәрхәмәтлелек кылынмас. Аллаһ тарафыннан мәрхәмәтлелек кылынмас дип пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям аңлатты. Һәм инде башка хадисләрдән дә билгеле, Расулллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям балаларга карата гади иде. Ул аны урамнан барганда теләсән инде кул кызы җитәкләп алып китә алган үзенең эшләре белән. Яки мисал өчен инде ул үзенең абысы Әл-Габбас ибн Абдул-Муталибның инде улларын тизеп бастыра торган булган һәм кайсыгыз миңа беренче булып йөгереп килә, шуңа шундый әйбер белән бирәм дип әйтә торган булган. Тегеләре инде Расулллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям янына ярша-ярша йөгереп килеп, аның кочагына сикергәннәр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям нашлайтып балаларга йомшаклык күрсәткән һәм шушы йомшаклыктан файдаланып, ул аларга гомерләренә җитәрлек нәсихәтләрен биргән. Мисал өчен инде иң бөек хадисләрдән саналган бер хадис, анда Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям шушы хадисне үзенең ике туган энесе ул вакытта 7-дән алып 10 яшькә кадәр яшьләрдә булган Габдулла ибн Габбас радиллаһу анхуга әйтә: "Әгәр дә сорый торган булсаң, Аллаһ Тәаләдән генә сора, өметләнә торган булсаң, Аллаһ Тәаләдән генә өметлән, һәм бел, әй егет, әгәр дә бөтен кешеләр сиңа каршы җыелсалар һәм сиңа ниндидер зарар китерергә тырышсалар, Аллаһ Тәалә кушканнан артыгын китерә алмаслар" дип, ул аңа гомер буе җитерлек, ул гына түгел, безгә дә җитерлек шушындый бәясез булган инде нәсихәтләрен әйтеп калдырды. Аннан соң инде өченче төр йомшаклык, ул кул астындагы булган кешеләргә карата чагыла торган йомшаклыктан гыйбарәт. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хезмәтчеләре бар иде, һәм инде Аллаһ илчесе үзенең хезмәтчеләренә карата да йомшак булды. Аларга үзе кия торган киемен кигергән, үзе ашаганны ашаткан, аларга күтәрелә алмастай эшне йөкләмәгән. Инде пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең иң мәшһур хезмәтчесе Анас ибн Малик радиллаһу анху әйтеп калдырган: "Хадимту Расулллаһи саллаллаһу алейхи ва сәлләма гашра синина. Валлаһи ма кала ли уффин катту, вала кала ли шейин лам лима фаалта каза ва халла фаалта хаза" ди. Анас ибн Малик радиллаһу анху әйтә: "Аллаһ илчесенә мин 10 ел буе хезмәт иттем" ди. Ул миңа бер вакытта да уф дип тә әйтмәде ди. Бер вакытта да мин эшләгән әйбергә: "Нигә син моны эшләдең? Яки эх син моны булай итеп эшләгән булсаң" дип, инде бер вакытта да шикаятын белдермәде ди. Һәм инде Расулллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Мән латама мамлюкаху ау дарабаху факафаратуху ан яътикаху" ди. Кем үзенең биләмәсендә булган кешесен сукса яки кыйнаса ди, аның кафараты аны иреккә җибәрү ди. Һәм 4-нче төр мәрхәмәтлелек буенда Аллаһтан башка мәхлукларына карата, ягъни хайваннарга карата шагыла торган мәрхәмәт. Ислам дине әлбәттә аларны газаплауны тыйды. Бер вакыт Габдулла ибн Гумар радиллаһу анху кешеләр яш малайлар кырына үтеп барганда, аларның мишень итеп инде тавык кулланганын күрә. Һәм ул туктый һәм әйтә: "Кем эшләде моны? Дөреслектә Аллаһ Тәалә булай эшләүчеләрне лагънат кылды. Аллаһ илчесе тере әйберләрдән мишень ясаучыларны лагънат кылды" дип аларны әрләп китте. Һәм инде шулай хадисләрдән билгеле булганча, Расулллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Әгәр дә малны суйыр булсагыз, үзегезнең пычакларыгызны үткенләгез" ди. Шушы хайванга инде зыян килмәсен, аңа авырту тыелмасын өчен ди, җафаланып үлмәсен өчен ди. Аннан соң инде Расулллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хадисләреннән билгеле булганча, бер ир бер сусап үлем хәлендә яткан этне ишергәне өчен генә дә гафу ителгәне билгеле. Шулай ук бер хатын инде ул изге гамәлләр кылган, ләкин инде үзенең песиен бикләп тотып, аны ашатмыйча ачтан үтергәне өчен аңа җәһәннәм тиеш икәнлеген Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм аңлатып китте. Һәм инде йомшаклык Аллаһ тарафыннан бирелгән бөек сыйфат. Кем аннан мәхрум булса, күп хәйерлекләрдән мәхрум була. Ан Джарир радиллаһу анху кала саллаллаһу алейхи ва сәлләмә: "Мән хурима рифка хурима аль хайра, ау мән юхрам
«Ау мән юхрами рифка юхрамил хайра» дейі. Жәрир ибн Ғабдуллахдан кетірілген хадисте, Пейғамбар салаллаху алейхи ва сәлләм әйтә, «Мен Аллах ишсін бұлай дегенін ішіттім. Кім яхшылықтан, юмшақлықтан мәхрум болса, ол хайырлықтан да мәхрум болыр» дейі. Яғни көп хайырлы нәрселерден мәхрум болып қалыр дейі. Аллах Раббабыз хар баршаларыбызға да шиста көңілләр насип итсін. Аллах Раббабыз хар баршаларыбызның да иманның нұрын нығытсайды, иманның қуатын нығытсайды. Аллах Раббабыз хар баршаларыбызға да өзі разы бола тұрған ғамәлләр ішлерге насип итсін. Хәм шушы ғамәлләрін ішлеуіні біздің үшін жеңілетсейді. Ва қулу қаули хаза ва астағфируллаха ли ва лакум ва лисаири джамаати аль-муслимин. Иннаху хуаль-ғафуру ар-рахим. Самиу ад-дуа.